Yoz, jey, көз, қыш, yılның нинди фасылына қарамастан, табиғатның нинди өзгәрішләренә қарамастан, біз һәр вақыт юлда. Менә хәзердә, алтын көзнең бір көнендә біз Марий Эл Республикасына юл тотабыз. Шынында біздің Бәрәңге районы, біздің Марий Эл Республикасында көмәкләшеп торган, татарлар көмәкләшеп торган районнарның иң зуры булып санала. 15 меңгә якын халык яши безнең районда, шуның 47% татарлар. Безнең районда 49 авыл бар. Шуның яртысына якын дип әйтик инде татар авылы булып санала инде. Безнең Бәрәңге инде татар менә, татар үзәге булып тора. Марий Эл Республикасының Бәрәңге районында урнашкан иң зур татар авылларының берсе Мазарбашында. Һәм әлеге авылны менә шушы биеклектән күзәтергә булдык. Салкын билгеле, әмма шундый матур күркәм манзара. Әлеге авылны Нәлә дигән елга икегә бүлеп тора икән. Гомумән, авылда 9 урам һәм аның һәрберсенең үз атамасы, үз тарихы. Иң мөһиме, әлеге авылда тырыш, үҗәт, акыллы, динле халык яши. Тапшыруыбыз шул хакта. Безнең Мазарбашы авылы халыкта сакланып калган риваятлар буенча Казан ханлыгы вакытында ук барлыкка килгән булган. Әлеге бүгенге авыл территориясының бер өлешендә марилар яшәгән. Ул өлеш Әзәгил дип атала. Авыл зурайган, әкрен марилар күчеп киткән. Birinci yazma dokument Mазарбашы турында 1719 елга карый. Авылның 4 төрле исеме бар безнең. Әлеге атамаларның тарихы бик кызыклы. Инде белгәнебезчә, хәзер ул Мазарбашы авылы. Марилар аны Шигәр сула дип атыйлар. Мари телендә Шигәр зират дигән сүз. Бу авыл башында зират урнашу белән бәйле икән. Ә инде 1874 елга кадәрге документларда авылның атамасы Күгеннур булган. Ул Мари телендә Зурбасуны аңлата. Ә рус телендә Мазарбашы авылын Алашайкы диләр. Бу татар халкының һөнәренә бәйле. Элегелектән монда тукымлы атлар үршеткәннәр, алашаларны читкә дә сатканнар. Шуннан Алашайкы дигән атама калган. Архивларда сакланган документлар буенча 1771 елны авылда инде 2 мәчет булган безнең. Агачтан архивта сакланган документ, икенче мәчетне, икенче мәхәлләне төзергә рөхсәт бирелгән документ бар. Бу Түбән як Мазарбашында, авыл 2 өлештән тора. Берсе югары як Мазарбашы, Нале елгасының биек ярында урнашкан, икенчесе Түбән як дип йөртәбез инде без. Түбән як Мазарбашы. Ул вакытта әле манарасыз агач мәчет булган, 2 мәчетле авыл. Шушы урында без татар халкының горурлыгы булган 2 гасырлык тарихны саклаучы Җәмигъ мәчете хакында җиткерергә булдык. Югары Мазарбашында урнашкан зур таш мәчет әйләнә тирәдә бер генә. Ул шушы авыл җирендә чыгарылган кызыл балчыктан суккан кирпечтән салынган ди халык. Аллаһ йорты эшчәнлеген 1829 елда башлый. Аның төзелү проекты Санкт-Петербург шәһәренең архитектура департаментында эшләнә. Мәдди яктан Галим исемле Казан байы ярдәм иткән дип бирелә чыганакларда. Аны төзүче, акча бирүче, спонсор основной булган Мукмин Тахир улы Хаҗа Сәйдов менә шул була. Бу тарих буенча шушылай. Совет чорында бу мәчет ябылганы, анда шул 30 ел буе эшләп барган Хафиз Байрамгалиев Хафиз хәзрәт. Ул име тегени авылда. Ну ватта бу мәчет безнең ябылгач, манарасан киселгән булган. И монда булган земносклад та булган бу. Тора шандары иманы колхоз, бу колхозның идарәсе була инде. 1934 елга кадәр үз эшен дәвам иткән мәчет Болгавыр елларны узып яңадан халыкка кайтарыла. 1995 елны мәчеттә Аулияр мәрхүмдә председателе шуның тегени белән имамында ясала манара, салына таш манара, элек булган агач манара дип әйтәләр инде. Ул манара заманда киселгән булган. Шушында таш манара салынды.
bu manara менә 2006 елда монда астагы катта төзделәр мәдрәсә. Авылыбызда имам хатип булып, Мөхәммәдҗан абзый улы Мөхтәр абый эшлидер. Ул мөхтәсиб дә иде. Авылыбызда безнең дини авылыбызда дин йолаларын, ислам йолаларын, барча гырыф-гадәтләребезне башкарып килә идек. Шушыны инде теркәп, һәрбер кешенең күңеленә яңадан да аны һәрбер өйгә кирип кенә аңлатып булмый. Шуңа күрә шушы мәдрәсәне яшеп җибәргә ихтияҗ бик зур иде. Шуңа күрә алар шушы эшкә тотындылар. Алар инде шушы пәйгамбәребез шурыннан бирле килгән барча пәйгамбәребезнең сөннәте ул ничек итеп эшләгән, шул вакыттагы сөннәтне шушы көнгә кадәрле безнең авылыбызга шул муллаларыбыз, абыстайларыбыз алып килде аны безгә. Biz аларга бик рәхмәтле. Ел сайын балаларга лагерьлар, җәйге лагерьлар бара. Онда да бик күп балаларыбыз укый. Ул балалар яшьләр, яшьләрдә иш безнең өметләребез. Авылыбыз бәрәкәтле ия. Алланың бергәннә шөкер. Әлхәмдүлиллаһи, шундый матур авылда яшибез. Һәр кешегә дә безнең авылыбыз үрнәк булып торырлык. Әйе, үрнәк алырдай гамәлләре байтак шул. Ата-бабаларыннан калган мирасны тотып гомер итә шул монда халык. Хәләл җитештерү белән күптәннән бери шөгыльләнәбез. Бу мин уйлыйм инде безнең күп кешенең әбиләре элек бик диндә бит инде, динле булганнар. Алар безгә кичкенә вакыттан өйрәтәләр яшь. Без мөселманнар бары тик хәләл ризык кына ашарга тиеш ди. Шуңа күрә ул безгә кирип калган кичкенәдән. Әлеге көндә бездә 30-лар кеше эшли. Менә шушы безнең Мазар башы, янәшә Куян авылының халыклар, кешеләр эшли инде. Хисматуллиннар 5 бала үскән, шуларның 4-се бергә бер тармакта эшлиләр. Инде балалары да әти-әниләренең хезмәтен дәвам итәргә алынган. Бүгенге көндә минем авылда калуымның сәбәбе иң беренчедән тушынды инде ит җитештерү цехы буларак, икенчедән мин авыл егете булгач, инде авыл малай булгач, авылны бик каты яратам чын күңелдән. Bizden Mazabaşı avul хуҗалыгына 5 авыл керә. Bunlar Mazabaşı авылы, Куян авылы, Иск авыл, Копай һәм Пучара. Шушы авылларның үзәк усадьбасы булып тора Mazabaşı авылы. Бу авылда безнең бүгенге көндә 284 хуҗалык. Mazabaşı авылында. Шул 284 хуҗалыкта 825 кеше яши. Барысы Mazabaşı авыл хуҗалыгында 1350 кеше яши. Бик тату яшиләр. Бигрәк тә менә ул Mazabaşı авыл хуҗалыгында төп кеше занимасы итә. Җирләр белән 1 гектар җирдә буш түгел. Авылда әйтергә кирәк, эшмәкәрләр бик әйбәт кенә эшләп килә. Монда инде кеше инде шундый замана, базар заманалары, бөтен кеше колхоздагына да эшләп бетерә алмый. Монда мөмкинчелек тудырылган. И аннан соң безнең бу нидә инде бу авылда бик зур безнең Акашаның фабрикасы, современный фабрика эшли, теләүчеләр анда да эшли ала. Кабат Мазарбашы авылының тарихын барлыйбыз. 1700 елларда ук инде менә 18 гасырның 2нче яртысында монда 2 кагаз фабрикасы эшле, поташ заводы һәм кумаш тукымалар эшли торган, ясый торган фабрика була. Булар барысы да бер авылда. Менә шуңа өстәп тагын җир эшкәртү, хайванчылык, умартачылык, тагын авыл халкының бер шөгыле бөтен тирә-якта безнең авыл кешеләре су тегермәннәре төзеп йөргәннәр. Безнең якларда 1841 елны бик каты эшлек була. Шул эшлектән соң 1842 елны бездә Файзулла бай дигән кеше, Файзулла Рахматуллин, эшеп җибәрә, оештырып җибәрә, көпчәкләр ясау буенча зур мастерской. Шунысында әйтеп үтәргә кирәк, 1842 елны шул кеше Файзулла бай, шул 41 елга эшлектән соң бу якка алып кайта күп итеп бәрәңге. Ничек итеп үстерәсен технологиясына өйрәнеп кайта, беренче елны үзе үстерә, шуннан соң халыкка тарата. Менә шунысын үзеп әйтергә кирәк инде, безнең якларда бәрәңге шушы Мазарбашыннан чыгып тарала. Сүз дә юк, тарих бик кызыклы. Без Мария Республикасының Бәрәңге районы Мазарбашы авылында.
Менә хәзер бик күпләр авылларын башка яктан күрә, ачадыр. Туган нигезләреннән киткәннәр кире кайткандай була. Инде белмәгәннәрнең әлеге авылга сәфәр кыласы килү теләге уянгандыр. Шулай була. Чөнки бүген без гади бер көнне, гади бер авыл тормышын сөйлибез. Күз безгә аерым тәэсирләр өсти. Авыл уртасында урнашкан Бөек Ватан сугышына багышланган һәйкәлләр булай да моңсу күзне тагын да сагышландыра сыман. Мазар башы авылы җирлегеннән Бөек Ватан сугышына 633 сугышчы киткән һәм аның нибары 300-е кире әйләнеп кайткан. Аларның барысының да исеме әлеге һәйкәл диварларында мәңгеләштерелгән. Менә Идел Урал легионын оештыручы Җәлилче Гайнан Нури улы Кырмашев турында бу авыл аерым хәтирә саклый һәм без аны мәктәптә ачыкладык. Карап тормый ара-еракка, сез килдегез безгә кунакка. Милли ризык шәкшәк белән сезне каршы алабыз. Эшегездә гел уңышлар һәм җиңеллек теләп калабыз. Куян авыл урта мәктәбенең 100 еллык бай тарихы бар. Шушы дәвердә аның данлыклы шәхесләре бихисап булды. Алдынгы укытучылары белән дан казанды. Шуларның берсе татар халкының легендар улы Җәлилче, мәктәбебезнең физик һәм математик укытучысы Гайнан Кырмаш. Күп еллар укучылар һәм укытучылар коллективы якташыбыз Гайнан Курмаш турында эзләү эшләре алып бардылар. Бүгенге көндә мәктәпнең балалар оешмасы аның исемен йөртә. Гайнан Курмашның батырлыгын мәңгелләштерү йөзеннән 2005 елда мәктәптә мемориаль такта куелды. 2012 елда лаеклы рәвештә безнең мәктәбебез Гайнан Курмаш исемен йөртә башлады. Без моның белән бик горурланабыз һәм бу исемгә тап төшермәскә тырышабыз. Мәктәптә һәр елны район укучылары арасында Курмаш укулары алып барыла. Мәктәбебездән чыгарылган укучыларыбыз белән, җырчыларыбыз белән без бик горурланабыз. Мәсәлән, Булат һәм Дилә Нигъматуллиннар, Ришат Фәзли Әхмәтов, Ләйсән Мухаммедҗанова кебек укучыларыбыз безне бик горурландыра. Менә әлеге укучылар да мәктәпнең горурлыгы. Алар бик күп район, төбәк-ара, халык-ара бәйгеләрдә җиңүчеләр. Бу конкурсларда катнашу минем өчен дәрәҗәле эш дип саныйм. Минем иң яраткан фәнем татар теле, шуңа күрә татар теленнән мин гел беренче урыннар гына алам. Узган уку елында мин татар теленнән төбәк-ара олимпиадада җиңүче булдым һәм 5нче халыкара олимпиадада көчемне сынап карадым. Мин 2017 елның апрель аенда татар теле һәм әдәбиятыннан уздырылган 5нче халыкара олимпиадасында катнаштым һәм шунда беренче урынны яуладым. Бу вакыйга минем күңелемдә бик тирән эз калдырды. Беренчедән, минем үрнәгем ул минем әнием, икенчедән, ул минем укытучым. Алар барысы да минем татар теленә, татар халкына мәхәббәтемне уятып торалар. Безнең иң беренче укытучыбыз Хәлимә Сафукова. Ул балаларга шундый тирән, эзлекле белем биреп килде. Аннан соң безнең Фәрүз апа Вагизова. Аннан инде әкренләп мин дә шулар юлына китәргә тырыштым. Үземнең бар көчемне шушы балаларга үзебезнең телебезне, ана телен үстерүгә ярдәм итәргә тырышам. Аларның киләчәкләре бик матур булсын, үзләренең телләрен бер кайчан да онытмасыннар. Без Мария Республикасында урнашкан Мазарбаш авылында. Монда гади, эшчән, чын мәгънәсендә туган җиренә, ана теленә тугры халык яши. Гөлширә апа белән Самат абый Сөләймановлар гаиләсендә булып без моңа тагын бер кат инандык. Сугыш чоры балалары алар. Самат абыйның әтисе сугыш кырында ятып калган. Балачактан көтү авырлыкта үскән егет ул. Мин аннан үсә килеп, җитеп, армиягә киттем. 3 ел хезмәт иттем. Аннан кайткачыннан өйләндем андыры 60-нчы еллыйма. Аннан балалар булды. Ул бала үстердек. Үзем 7 класс бетергәч тә колхозда эшләдем. Аннан соң
Tağın ondan kuyuğa gitkeçte şu biraz kalfızda işlep stajım köp түгел. 15 yıl staj ettim de mene şaharga. Bağlar turusu bile çıktım indi. Men avulda şol armiyadan qaytqandan traktor bilan o'sin için traktor bilan ishladim. Kun duymadik, tun duymadik. Şulay yaşadık. Naçar yaşamadık, Allah'a şükür. Toza sağ bulduk, işledik. Hamma bir köp nagradalar da verdiler, diplomlar yıl sayın. Lütfü mekanizatör Mariski Asır'da var. Şulay etip ömür bine tuşa yaşka gittik indi. 80'ge. Biz bugungi kunda xotin bilan endi 3 bola tarbiyalaymiz. Ertagani yer bilan birga yashaymiz endi. Bu niyatiga bek zo'r rahmatli endi. Shu o'stirganda Гомерләре заяга узмаган аларның, үз кыйблаларын тапкан, 10 бала әтисе белән әнисе, дистәләгән ынык-ыныкчыкларның яраткан әби белән бабасы. Күп сөйләшмиләр, тик шундый бай күңелле кешеләр. Авылда мондый гаиләләр, хезмәт кешеләре күп, мал асрап, үз эшләрен булдырып гомер итәләр. Туганнан бирле авылда яшыйм, авылны бик аратам. Хайваннар элек-электән асрыйбыз. Шуңа күрә шул хайваннар белән эшләргә булдым инде. Кичкенәдән атлар белән атлар яратып, шуңа атлар тотып, атларны үрчетергә хыяллар бар. Авылының үз йөзе булган кебек, менә һәр тәрәзәнең дә үз йөзе бар. Һәм менә бу йөзлекләрне ясаучы осталар бик күп. Әлегедәй эшләрне, бизәкләрне безнең инде тапшыруыбызда күрсәткәнебез дә бар. Менә аның катлаулыгы хакында хәзер аның остазлары, һөнәрчеләр үзләре сөйләр. Әйтегез әле, рәхим итеп, менә хәзер без нәрсә белән шөгыльләнәчәкбез? Biz hozir bu dinin uzurunun ishga olishini olishga kerak. Mana teshib bo'lar birov yordamida, birov bilan teshganda metall yona, bu ko'gariga mujib. Shuning uchun biz teshamiz sprit yordamida. Дөресшләрме? Дөрес. Менә шулай ике дус яңа эшкә алынганнар. Кеше сорый, без эшләп багабыз, килеп чыга икән. Дальше продолжать булмый икән инде. Икенче төрле эшләп багабыз. Основной ish түгел инде безнең. Эштән соң эшли торган, буш вакытта кирип эшлибез инде. Кешегә һаман моторлык кирәк. Безне заказлар бик каты артып китә, шул вакытта безгә килә ярдәмгә студентларыбыз. Көннән-көн яңа өйләр салалар, моторлыйлар, иске өйләрне моторлыйлар. Безнең дә өлеш керә инде менә үтеп киткәндә дә бу район гына түгел, янәшә районнарга, ераграк районнарда кайберчакны үтеп китәсең, карап без эшләгән әйбер дип үзебезне таныйбыз, күрәбез. Шуннан күрәбез мотор, күңелгә рәхәт инде шуны күргәч, авылга көннән-көн моторлык кертәбез дип. Тагын бер гүзәллек тудыручы оста янына кирип чыгарга булдык. Мен Шығырданға бардым, Шығырданда шауқатып қайттым да, ора мен айтам, неужели біздің жақта да болдырамын? Бізде кіші іш үшін өліп тұра. Татар қоянға келесін ме, партияңға келесін ме, мазар башына ма, іш деп қызықсыны бейте, особенно мазар башында. Бізде көп кіші қазын асырый, тауығын асырый, өзіңіз білесіз, хайванын темір іші білен бір генә мен түгелмін да, бірнеше кіші ішлей. Хәзерге мезгілдә biz Danis белән тимер бөгәшәкбез. Әле тимер бүгеп караган юк. Бу 12 проток безнең. Аның башы горячий методым инде, исте метод белән сытылган. Моны бурабыз. Шырнап кирип китә ул аны. Анда мен үзем шкалалар сыздым, ни хәтлегә кирәк. Именно и обраток бирәбез. Ул уже монысы әзер. Шул мизгелдә авыл урамнарына гармун моңын агылдырасы килеп китте. Мәдәният йортына юл алдык. Үзегез бигрәк тә яратып, нинди кине башкарасыз? Зоткин кие дигән, әлеге авыл кие безнең Зоткин кие.
Мазарбашы авыл халкы җырга, моңа бик бай. Эшчән, тырыш халык. Без Мари Республикасында яшәсәк тә, үзебез үз татар телендә саф татарча сөйләшәбез. Бер-беребез белән аралашабыз. Мәдәният йортында уздырылган һәрбер чаралар да безнең татарча уза. Авылыбызның йөзек кашы булып торган фольклор ансамбле, баянчылар ансамбле белән берлектә бик күп чараларда, фестиваль бәйгеләрдә катнашалар. Sizden hiçe vurgan basını karab kayıttım. Anda bir köp gençlikler taptım hadi. Baysak yüzde üstten vurgansız. Anlatsın, boşak barda kalgan. Bulay bulsam iyi sizden sotu yığında kıymetem. Безнең төп максатыбыз булып, үзебезнең халкыбызның, милләтебезнең телен, гырыф-гадәтләрен тирәнәйтеп өйрәтеп, аларны киләчәк яшь буынга җиткерү. Без шушы Мазарбашы авылында туып, шушы авылда үскән кешеләр үзебезнең ягыбызның, үзебезнең халкыбызның гырыф-гадәтләрен ихтирам итеп яшибез. Без татарлар, татар булуыбыз белән без горурланып яшибез. Хош килдегез. Мин сезгә хәзер үзебезнең авылда яратып пешерә торган ризык мич кыймагы пешереп күрсәтәм. Ул мич кыймагын бездә кунаклар килгәндә, гаетләрдә пешерәбез. Кыймакны пешерер өчен бер сөт җылытасын, сөтне кан җылысында иттереп, шуңа чүпрә тугылыйбыз, туз салабыз, песок салабыз, 2 йомырка салабыз да ун белән тугылап куябыз. Ул бераз ашигәннән соң тагын әзрәк сөт салып яңартып җибәрәбез. Eğlendirip kıymatını salarız. Tігілей салсан, бір üstüne bir yabışa. Tabadan alğaç mən şuşlaytırıp maylap, avridan yasalan may qanatı, sıyır mayı bilən maylıyım. Менә 37 ел безгә хезмәт иткән мичтән кыймак пешердек. Шушы кыймактан авыз итегез. Рәхим итегез өстәлгә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер без сәфәр кылырга яратучылар гаиләсендә Сәфәр Хановларда. Һәм менә инде әйткәнебезчә 37 ел хезмәт иткән мичтә пешерелгән кыймаклар куелган өстәл алдында. Әлеге кыймакның тәмлелеген хәтта мин ничек дип аңлатып та бетерә алмыйм. Ул ашы кыймак диелә, әмма ул ашы түгел. Бездә әши кыймак дип атала инде. Без аны изеп куябыз да, аннан ул әши, аннан соң без аны тагын яңартып җибәрәбез. Табат. Менә шул, димәк, шуның өчен ул ашы түгел дә инде, әйе. Әле кыймак белән генә тукталмады Мазарбашы уңганнары. Безнең якта менә яратылып пешерә торган бу татлы ризыкка да санала инде балан бәлеше пешерәбез бүген. Безнең балан бәлешебезне пешерер өчен безгә иң беренче кирәк була эшлек әзерләргә. Эшлек әзерләр өчен без алабыз менә шушындый шуен савыт. 1 стакан салат унына 1 стакан баланны чистартып салабыз. Салабыз 1 стакан шикәр кыма. Кайнап чыккан су белән шуны сыйыкча ясыйбыз. Без куябыз бераз вакыт мичкә, иссе мичкә. Һәм аны алгач biz суытабыз. Менә шулай итеп безнең эшлегебез әзер. Тышлык эше ясар өчен безгә кирәк булачак әсигән камыр. Кирәк була безгә ярты литр сөт, 4 аш кашыгы май, 4 кашык песок, чүпрә, тәминчә генә туз, 1 йомырка салып ибәрәбез камырга. Һәм без он белән камырны басып әсергә куябыз. 1 сәгатьтән камырыбыз әчеп кабара. Менә ул безнең камырыбыз әчеде, камырыбыз безнең кабарган. Әзер. Бәлешебез безнең әзер. Бәлешебез хәзер 15 минутка безнең кабарып тора. Андарысын иссе мичкә тыгып без аны 40 минут тирәсе пешереп алабыз. Кызлар, егетләр, менә балан бәлешендә әзер булды. Әйдәгез. Мазарбашы авылының оста, уңган, тырыш халкын бер тапшыруда гына күрсәтеп битереп булмый билгеле.
Үзенең үзгәрешләре, вакыйгалары белән тагын бер көн узды. Иң мөһиме, ул безгә искиткеч матур очрашулар бүләк итте. Гади бер көн, әмма ул тарихта үз изен калдырачак.